Аны 23 яшьлек Фәиз Зөлкарнәй үзенең көндәлеген шигъри шәкелдә менә шулай итеп башлый. Мин кечкенә малай, зәңгәр бөртекле чиләгем белән урманга әбигә ияреп җиләккә бара идем. Татарстан Язучылар берлегенең Тукай клубында Фәиз Мәүлид улы Зөлкарнәевне искә алу кичәсе булып узды. Исән булса аңа 70 яшь тулган булыр иде. Искә алу кичәсен шагыйрь һәм журналист Марат Закир башлады һәм сүзне Татарстан Язучылар берлеге рәисе Ркаил Зайдуллага бирде. Иң беренче чиратта ул Татарстан Язучылар берлегенең эш сәфәрләрендә чит төбәкләрдә очрашкан, аралашкан милләттәшләребезгә рәхмәт сүзләрен җиткерде һәм кичәнең төп асылына күчте. Фәиз Зөлкарнәйнең кыска, әмма тирән эчтәлекле иҗат юлына тукталды. Бик күп истәлекләр белән уртаклашты. Бу искә алу кичәсе Фәиз Зөлкарнәйне безнең бик якын дустыбыз иде. Иле журналына нигез салучыларның берсе Фәиз Зөлкарнәй, әдәбият тәнкыйтьчесе, публицист, шагыйрь һәм әлбәттә һәр вакыт аның белән аралашып тордык. Аның шундый теге әдәбиятны тирән аңлавына, һәм аның эрудициясенә, аның дөнья әдәбиятын белүенә, татар әдәбиятының тарихын белүенә мин шаккаттым. Аның зиялылыгы, ул зиялы нәселдә, тәнкыйтендә дә шагыла. Сибгат абый турында да монда фикер бар. Гамил Абзал турында да фикер бар, олы шагыйрьләр алар. Ул аларны да тәнкыйтли, ләкин аның тәнкыйте сүгү түгел, кимсетү түгел. Аның фикере ул бәя бирми, шартлатып торып, үз сүзен әйтә. Рабит ага Батулла да Фәиз Зөлкарнәй турында истәлекләре белән уртаклашканнан соң үз архивында сакланган 2 китапны яшь буын иҗатчыларына тапшырды. Без үзебезнең чын критикны, чын тәнкыйтьчене югалттык. Бу көндә, әгәр дә ул исән булса, бик күп әдәби тәнкыйть мәкаләләр язган булыр. Ул безнең әдәбиятны бик күтәргән булыр. Менә аның булмавы җитенкерәми безнең әдәбиятка. Теге кырыйдан кергән әдәбият галиме түгел, әдәби тәнкыйтьче түгел ул. Бу үзебезнеке. Ул эштән безне аңлап, безнең язган әсәрләрне аңлап, ул безне күтәргән дә булыр, кимчелекләрен дә әйткән булыр иде. Менә андый кеше бүгенге көндә юк. Фәиз Зөлкарнәев 70-нче еллар ахырында әдәбиятка килгән яшь тәнкыйтьчеләрнең берсе. Аның беренче әдәби тәнкыйть әсәре шагыйрь Рауил Фәйзуллинның иҗат портреты Идел альманахында дөнья күрә. Шуннан бирле Фәиз Зөлкарнәевнең яшь һәм урта буын шагыйрьләр иҗаты шулчыр прозасының торышына багышланган мәкаләләре, эссе һәм рецензияләре республика газета журналларында даими рәвештә басылып тора. Biz ут күршеләр булып яшәгән, Бакалы районы безгә турыдан барганда 8 генә чакрым. Шушы Бакалы районының вафатына да бик әз калган булган. Без беләбез, кайчан кемнең кайчан китәсен. Менә шул Куштирәк авылына барып чыгарга туры килде һәм мин хайран калдым. Анда туып шагыйрь булмыйча, шын кеше булмыйча мөмкин түгел. Безнең үзебезнең дә авылда табигать искиткеч матур, әмма Фәизләрнеке кебек түгел. Менә шул каеннар арасына барып кергәч, мин ниндидер бер илаһи хискә чумдым, шын мәгънәсендә. Һәм шигырь ирексездән Фәизнең исеменнән язылды. Һәм бәхетемә мин бит инде аны уйламадым да, бу шигырьне кемдер күреп алыр, җыр языр дип. Худайның рәхмәте, Уәйс Бәйрәмовка шигырьләр биргән идем. Шушы Куштирәк каеннары да эләккән аның шигырьләре арасына. Бу миңа шылтырата, мин бит Куштирәк каеннарына җыр яздым дип. Һәм шушы җыр бүген яңгырады беренче мәртәбә. Кичәдә Фәиз Зөлкарнәйнең каләмдәш дуслары аның иҗат юлын барладылар. Бик күп истәлекләр сөйләнелде. Дуслары, туганнары, аның иҗатын яратучы тамашачыларыбыз катнашты. Танылган артистлар чыгышлары кичәгә ям өстәде.